Хәерле көн, укучылар! Файллар һәм файлларның структурасын темасының практик өлешенә күчик. Беренче бирем. Истәмәнең кайсысы тавыш файлының истәмәсе була? Җавапларыгызны тикшерегез. Икенче бирем. Кайсысы тышкы хәтернең тамыр каталогы була? Җавапларыгызны карагыз. Өченче бирем. Таблицаны тутырыгыз. Дөрес җавапны тикшерегез. Дүртенче бирем. Тамгаларның кайсысын исем файлында күрсәтергә ярамай? Йолдызчык, куштырнак, өтер, сорау, өндәү. Дөрес җавап йолдызчык, куштырнак һәм сорау. Бишенче бирем. Бу график сүрәтне ничек атыйлар? Иерархик файл структурасы, исемле файл структурасы, мәгълүматлы файл структурасы. Дөрес җавап иерархик файл структурасы. Шуның белән укучылар безнең дәресебез тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз!